яшьлек нуры якты яна нурлы балкый. Бүгенге егетебез спортчы булу турында хыяллана. Әйе, волейболчы булудан аны җилкә җәрәхәте генә алып кала. Һәм юкка түгел. Ул татар җырын байыта. Музыкага бик матур иттереп биергә өйрәнә. Һәм инде әлбәттә матур үзенең шигъри сүзләре белән һәрбер хатын-кызның да йөрәген яулый. Ләкин шулай да әле өйләнмәгән. Ни өчен? Кәләш табырга уйлыймы? Булар барысы да ачыктан ачык әңгәмәдә. Әйе, ул инде килде, ул инде монда, тиздән башлыйбыз. Серләрен ачармы? Хәзер беләбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген кунакта популяр җырчы, алтын тавыш иясе Айдар Рәкыйпов. Хәерле көн, Айдар. Хәерле көн, исәмсез. Син инде, Айдар, Мәйдан телеканалына бик яхшы таныш. Безнең телеканалның дусты дип тә әйтергә мөмкин. Син инде тамашачы да таныды, яратты. Бүгенге көндә инде син үз юлыңны табып матур гына иҗат итеп киләсең. Әйт әле менә, сер итеп кенә булса да, син бүгенге музыкада үзеңә нинди яңалык эзлисең? Һәм нинди музыка тудырырга тырышасың? Яңалык дигәннән ул теге җырчы кеше бит һәр вакытта да эзләү рәвешендә бит ниндидер булса музыка яклап, җыр яклап, шигырь яклап, ниндидер булса тамашачыларга яңаша теге җырны бүләк итү ягыннан эшлибез бит. Әллә инде һәр вакытта да әйтә алмыйм менә мин бүген көндә шушыны гына эзлим дип, ул бит инде ул процессе дип әйтә, русча әйтмешли, процесста килеп чыга торган нәрсә. Эш барышында дип әйтә. Эш барышында ул һәр вакытта теге бер төрле генә уйлап ул килеп чыкмый. Һәр вакытта да булай уйлап эшләсәң, икенче төрле якка бурып та җибәргә мөмкин. Яхшырак та килеп чыга әле ул. Кай вакытта син уйларча бармый да икенче төрле. Димәк, син инде барбыр да бераз гына башка якка да китәсең планлаштырганнан. Җырга килгәндә гомумән ул бит инде ул сәнгать өлкәсендә мин уйлыйм, ул теге рамкалар булырга тиеш түгел. Шаблонны яратмыйсың? Юк, ул калыптан чыгарга яратасың, әйме? Төрлечә була, чөнки була эстрада җырлары бит инде, була халык җырлары, була ул романслар. Романста инде әлбәттә инде теге ничек язылган, нотага ничек басылган шулай итеп җырларга кирәк. Әлбәттә инде син аны бер ничек тә үзеңә карата үзгәртеп, ничек тә булса икенче төрле җырлап булмый. Эстрадага килгәндә әлбәттә инде булай эшләп карыйсың, тегеләй эшләп карыйсың. Нәтиҗәсе инде халык күрәдер, ишетәдер дип уйлыйм. Теге кеше башкарган җырны әйтәләр, син барбыр инде аның кебек кабатлый алмаячаксың. Күңелең белән җырла, һәм яхшы килеп чыгачак. Кабатлап була инде ул кирәк микән? Чөнки һәрбер җырчы бер-берсен кабатлый башласа, ул әлбәттә ул үсештә булмый һәм бер төрле генә җыр килеп чыгачак. Шул ук мәсәлән Кримәле урманнарга син бик популяр матур иттереп башкарасың аны кайбер чыгышларында. Ул бит инде шулай Илһам ага Шакировның алтын тавышы белән башкарылган хит. Бөтен гасырлар хиты. Менә аны ничек иттереп яңадан тамашачының күңеленә кертергә бу бит яхшы сорау. Кашандыр инде Илһам абый Шакиров халыкка җиткергән, җиткергән. Мин инде әлбәттә аның кебек югары дәрәҗәдә бәлки җырлый да алмасымдыр. Бәлки ул аның җиткергән кебек мин дә бәлки җиткерә алмасымдыр. Әмма дә ләкин мин әйтәсем килә, һәрбер җырчы үзенчә күреп, үзенчә тоеп, инде җиткергә тиештер дип уйлыйм. Һәм дөрес әйттегез, Кримәле урманнарга дигәч инде ул әлбәттә халык җырларын да онытмаска кирәк. Без инде яшь буын дип әйтик инде, тагы да яшьрәк буыннарга калдырырга ниндидер булса мирас булырга тиеш безнең. Чөнки ул калган мирасын ничек тә булса яшьләргә дә җиткергә кирәктер дип уйлыйм. Менә шул күңел белән дигән сүземә син дә кире кайттың, килешәсең минем белән. Тамашачыларыбыз өчен дә шул Кримәле урманнарга җырына бер күңелең белән аз гына өлешен башкарып кит әле. Каршы килмәссең. Кримәле урманнарга кайыннар арасына сөйлим әле серләремне
Sandуғаш баласына, сандуғаш баласына, баласына. Ғажайып Айдар, ғажайып. Шыннан да менә көңіліңді салып жырлаған жыр икенче төрле яңгырый ул. Менә сиңа бер танылган цитат укып китим әле. Тормыштан алганы безне яшәтә, біз тормышка биргәне яшәешебезне иҗат итә. Бу танылган сәясәтче Уинстон Черчилльнең танылган гыйбарәсе. Әйт әле, син бүгенге көндә музыкадан нәрсә аласың һәм алмашка тамашачыларыңа музыкага төреп нәрсә тапшырасың? Һәрбер кешенең тормышында үз юлы, үз карашы була. Мин дә менә музыкага килгәндә, сәнгать өлкәсенә килгәндә, бу минем яшәү рәвешем беренчедән. Мин теге бүген җырчы буласым килә, ничек тә булса әйдәгез, мин сәхнәгә менеп җырлыйм дигән максат белән яшәмим. Кечкенәдән миңа салынган ниндәдер булса, әти-әниләрдән дә әлбәттә ишетеп, теге стержень диләр бит әле бит. Тамыр, әйе, шуңа мин инде уйлыйм, мин бүген көндә дөрес юлдадыр дип уйлыйм. Бу минем яшәү рәвешем. Әлбәттә, мин җырлаганда, җырлар тыңлаганда ниндәдер булса, үземә карата яңалык ачам бит. Үземнең ниндәдер булса, эчтәге музыкаль тормышымда яшим мин һәр вакытта да. Дөньяңда, шәхси дөньяң өчен. Илһамланып йөрим кайыр вакытны. Шуңа күрә мин шушы рәвештә яшим. Менә тамашачыларга нәрсә җиткерәсең дигән сорау. Әлбәттә инде эчтәге булган хисләрне, Хисләр беренче чиратта имеш. Хисләр, әйтәсе сүзләр, ниндәдер булса, икенче төрлерәк бәлки яңгыраган җырлар. Һәр артистка инде иҗатын байыту өчен төрле үзгәрешләр дә кирәк. Син куркасың ул үзгәрешләрдән. Иҗатыңны ничегрәк баетасың һәм ул яңалыкка, үзгәрешкә ирешү өчен нинди көчләр куясың? Юллары нинди сөйләп кит әле. Мин инде күбрәк чит ил җырларын тыңларга тырышам, чөнки тыңлаганда үзеңә инде булса мелизмнар, тембр ягыннан нәрсәдер ачасың, музыка ягыннан. Сине бит инде халык көчле дуэттан соң белде. Ялгышмасам Гөлнар Шакирова белән, әйеме? Шуннан соң инде сез күпмедер юкка чыгып тордыгыз һәм тамашачы Айдар Рәкыйповны бәлки әле онытып бетермәгәндер, ләкин ул яңарып кайтты. Менә бит үзгәреш. Юк, килешмисеңме? Юк, килешмим. Беренчедән, бу минем фикерем генә. Беренчедән әйтәсем килә, җырчы кеше ул сәхнәгә иҗат юлында яшәгәч, ул һәр вакытта да эшли. Теге бүген килеп китим әле, әйдәгез, мин сезнең концертыгызга чыгыш ясыйм әле. Соңрактан килерим дигән ул дөрес түгел, әлбәттә. Ул минем белән ниндәдер булса, теге бүтән җырчыларда килешергә мөмкин, чөнки эзлибез, иҗат итәбез. Эзләнәбез, әлбәттә. Бәлки үзегез беләсез, ул бит инде күп чыгымнар сорый. Теге җыр гына яздырып, синең җырыңны ул радиога, зәңгәр экраннар аша күрсәтер өчен ниндәдер булса акча кирәк бит. Шуңа инде бәлки ул ягы да булгандыр инде. Менә яңа килеп чыктыгыз дидегез бит инде. Әлбәттә, мин теге елны Министр продюсерлык үзәге белән килешү төзегәч, минем куйган максатларым, җырласы, төшерәсе клипларым төшерә башладык. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә Министр продюсерлык үзәгенә, минем тормышыма куйган максатларымны ирешергә алар инде менә бүген көндә ярдәм итә. Зур ярдәм күрсәтә. Әйт әле, менә музыка булмаса, синең өчен бу дөнья ниндирәк булыр иде ул? Бик моңсумы әллә табыр идең үзеңне башка бер даирәдә дип әйтик. Юк, мин генә түгел бит инде ул. Минемчә музыка иштуым буенча инде миңа һәр вакытта да әйтәләр иде. Сугыш вакытында да, теге шатлыклы вакытта да, төрле вакытта да кеше музыка тыңлый. Менә мисал өчен син бит әле ничек әйтик, барып чыкмаган спортчы. Әлбәттә бу үпкәли яңгырамасын, ләкин сине җәрәхәтең бар җилкәдә, ләкин син бик яхшы гына волейболчы була алар идең, белүемчә. Волейбол буенча, йөзү буенча. Спортчы булсаң, син волейболчы, йөзүче, синең өчен дөнья ниндирәк булыр иде, Айдар? Музыка бит әле яшәтә, илһам бирә кешегә. Мин бу турда уйлаган юк иде. Менә ошыктан ошык әңгәмә иде әле уйлап карыйк, Айдар. Әлбәттә инде үземә куйган максатларга ирешерим. Спорт дигәндә, спорт бит инде ул бик күңелле дөнья, шулай ук. Күңелле дә әйтәсем килә, спорт бит инде ул гадәти дөньяда яшәү рәвешендә дә ул һәр вакытта да куйган максатларыңа ирешергә кирәк. Әлбәттә гел килеп чыкмый бит. Аны яңадан эшләйсең, бүген булмаса иртәгә эшләп карыйсың. Шуңа күрә
Тормыш ул үзе бер айрым, бер зур, шундай аңлайлаш. Томлы китап дип әйтелә. Шуңа күрә мин бәлки барыбер да җырлаган булар идем. Барыбер җырлаган булар. Хәвәскәр булып булса да, үзестән сәнгатьтә дә бу, әлбәттә бу бик яхшы. Ә менә сиңа җыр сәнгатендә нәрсә җиңел бирелә дә, нәрсә бик авырдан бирелә Айдар? Теге мин әйтмәс идем, миңа гомумән алганда сәнгатьтә генә түгел, тормышта да ничек тә булса күбрәк эшләргә кирәк. Миңа бер кайчан да бер нәрсә дә җиңел бирелми. Минем абыйларым әйтә инде, Айдар, син бүген 2 аяң белән генә түгел, 4 аяклап шабырга тиеш. Булган теге һәрбер нәрсәгә эләктереп, туплап үзеңә бөтен кирәк информацияны суырып. Җиңелдән дип әйтмәс идем, чөнки мин бит инде укыган, әле укыган кеше дип әйтим. Минем 8 ел уку булды, беренче Уфа сәнгать училищесында, аннары инде Казан мәдәният эшләргә кирәк, әлбәттә, теге иңдә ятып, миңа бүген булай кирәк, иртә кирәк дип булмый. Һәр вакытта иртән торып, нәрсәдер уйларга кирәк, эшләргә кирәк, йөгергә кирәк. Аннары гына бәлки берничә елдан соң нәтиҗәләре күренә башлар. Менә бүгенге көндә хәзер радиодан, телевидениедан без инде җырларны тыңлыйбыз икән, алар шунда ук колакка ята да кала. Һәм көннәр буе шул колакта яңгырап йөри әле ул. Бер карасаң, автор башкаручыларның хәзер инде төп максатлары да шул бугай. Кешенең колагына шул 2-3 сүз белән язылган җырны, трекны кертеп калдыру. Менә син бу күренешкә ничек карыйсың һәм синең колагыңа, хәтереңә нинди җырлар сеңеп кала? Мин күбрәк, беләсезме, мин күбрәк классик җырларны тыңлыйм. Минем эчке дөньям икенчерәк, миңа бирелгән тәрбия икенчерәк, тирәнрәк ул. Мин үземне теге эчтән уйлыйм, кайыр вакытны әйтәм, күзгә карыйм да, сиңа бер 65 яшь бардыр инде эчеңдәге яшәгән, уйлаган тормыш әйбәт. Мин икенче төрлерәк бәлки карыйм. Миңа булсын ул диапазонлы җыр, әмма дә теге халыкны бит инде ул гел менә шушындый тирән мәгънәле җырлар белән генә җырларга димәгән бит инде ул. Төрле-төрле. Миндә булса җиңеллек тә кирәк эстрада. Шуңа күрә бит инде безнең эстрада төрле җырчылар бар, төрле җырлар бар. Ул бер яктан яхшы. Сиңа гомумән бүгенге музыкада нәрсә ошыйсың? Татар музыкасы, дөнья музыкасы, без инде әлбәттә шикләнеп кенә калмыйбыз. Безнең әңгәмәбез бит инде әлбәттә музыка турында, яшәү. Миңа барсы да ошый, чөнки төрле җырлар бар, төрле җырчылар бар. Һәрбер җырчыдан, һәрбер җырдан нәрсәдер алып була, шунысы бар. Ул бит инде ул бер-береңә карап, һәр вакытта да без нәрсәгәдер өйрәнәбез. Бу бик яхшы. Үзеңне камилләштерү ягыннан да ниндәдер булса, куйган максатларыңа ирешергә дә бу бик яхшы тәргеш бирә. Синең бүгенге сәхнәгә сүзең нинди, бурычың нинди? Матур кызларны җәлеп итү, әллә инде гомумән татар халкыңа, үзенең халкыңа бер мөһим сүз әйтүме? Сәхнәгә җырларга чыксаң, мин кызларны җәлеп итәм дип. Бу гомумән бу дөрес нәрсә. Яңа барып чыкмыйбы? Җырлагач, сәхнәгә менгәч, сәнгатьне үстерү һәм тагын бер тапкыр әйтәм, бабалардан калган, бабалардан, әбиләрдән дип әйтик, калган җырларны тагы да яшәрәк буынга тапшыру минемчә. Теге сәхнәгә минем акчам бар, әйдәгез, мин бүген түлим дә иртәгә чыгып җырлыйм дигән нәрсә булырга тиеш түгел. Әлегә инде безнең беренче өлеше тамам. Рәхмәт шундый җылы әңгәмә өчен. Икенче өлеше кыска вакытта рекламадан соң безнең белән калыгыз.